Әйе шул, дусларына жырыбыздағыша, инде үзенең аппак корлары, бурыннары белән кышайларыбыз үтеп китеп тә бара. Сезнең белән бүген бергәләшеп, матур итеп, яз айларына аяк бастык. Әйе. Корлар, бурыннар урап тагын бер елыбызны безнең урлап алып киттеләр. Сезнең белән тагын бер елга без олыгайдык. Әй, юкла һич кенә дә менә шушы сүзләрне әйтәсем килмилә, дусларым. Үзебезнең узган елларыбыз кылган, юлларыбыз кылган гамәлләребез, дусларыбыз, җырланылган җырларыбыз белән тагын бер елга бары тик байыдык кына дип әйтәсем килә. Нәкъ бер ел элек шушы сәхнәләрдә сезнең алдыгызда басып тордым. Бер ел түгел, 7 ел күрмәсәм дә онтасым юк сез дусларымны.